Гульнара Фанизовна Тляубаева, читательница библиотеки номер 13. Хин минен ярты язмышым. Мустай Кәрим. Хин минен ярты язмышым, үлешкә тейгән көмеш. Күпме гомер бар, без шуны бергә үтәргә тиеш. Мин күнәм бөтәһенә лә, яхшыга, яманына, көндәрнең салт аягына һәм болытлы сагына. Куанысың булһа, мин дә бергәләп куанырмын. Хәсрәттәр төшһә башыма, иркәләп юатырмын. Һукранмам тормыш авыр дип, башым эйелмәс түбән. Йөрәктә саф мөхәббәт, ул һүнмәс йылдар үтүдән. Тик икебезнең арага явыз елдәр өрмәһен, һәм ялганлык, юха елан безнең өйгә кермәһен. Икебезгә бер язмыш, тормыштан тейгән өлеш. Күпме гомер бар, без шуны гадел яшәргә тиеш.